чабабыз. Сабантуй килә. Сабан туе, хезмәт туе, шатлык һәм бәхет туе, шул уйнап көлеп, җырлап биеп, бәйрәм итик көн буе. Уйнап көлеп, җырлап биеп, бәйрәм итик көн буе. Шаугыр килә киң болыннан, кырлар һәм туйлары, шул котлы булсын милләттәшләр, ямьле сабан туйлары. Котлы булсын милләттәшләр, ямьле сабан туйлары. Сабан туе, хезмәт туе, шатлык һәм бәхет туе, шул уйнап көлеп, җырлап биеп, бәйрәм итик көн буе. Уйнап көлеп, җырлап биеп, бәйрәм итик көн буе. Менә инде, дуслар, Сабан туе Мәскәү каласына да килеп җитте. Аңынчы ул Астрахань каласыннан башланып киткән иде, май аенда. Менә инде уборка башланыр алдыннан Мәскәүгә дә килеп җитте. Бик яхшы Сабантуй булды Коломенскийда, штаб принял участие. Штаб принял самое активное участие Домодедово, это лучший Сабантуй Московской области инде. Менә э, кайда карама, Домодедовода көрәшче, көрәшчеләр кем? Штаб. Җырчылар кем? Штаб. Яшьләр иң перспективный, иң күзгә күренә торган кем? Штаб. Менә бүген Сабантуй булды. Сәхнәдә Радик безнең. Э, значит, э, Альфия, э, Гузалия, штаб. Да? Значит, бөтен принимали участие теге организации игр тоже штаб. Завершением э, такого вечера сегодня у нас в гостях уникальный автор, композитор, певец Илхам Кисматуллин. Когда он запоет свои песни, вы все поймете. Вы эти песни поете, вы эти песни напеваете, когда работаете или где-то в компании, а перед вами живой человек, который все это придумал. Вот давайте мы ему аплодируем. Он в своей жизни провел миллион юбилеев, тысячи свадеб, поэтому он профессиональный ведущий, артист. Мы ему передаем микрофон и полагаемся на него. Сөеп йөрүләреңне, көеп йөрүләреңне, сине күргәч ялгыштырам атлап йөрүләремне, күрмисеңме әллә, белмисеңме әллә, үзем сиздермәгәчен дә сизмисеңме әллә, күрмисеңме әллә, белмисеңме әллә, үзем сиздермәгәчен дә сизмисеңме әллә. Ярама килдең, яратамын бит дидең, яндырма йөрәккәемне, гөл итәсең бит дидең. Күрмисеңме әллә, белмисеңме әллә, үзем сиздермәгәч дә сизмисеңме әллә, күрмисеңме әллә, белмисеңме әллә, үзем сиздермәгәч дә сизмисеңме әллә. Башыңда кара синең, күзеңдә кара синең, башыңда кара синең, күзеңдә кара синең, кара күзеңә карасам йөрәгем яна минем, күрмисеңме әллә, белмисеңме әллә, үзем сиздермәгәч дә сизмисеңме әллә, күрмисеңме әллә, белмисеңме әллә, үзем сиздермәгәч дә сизмисеңме әллә. Җиләк ачылып балар хәлем юк, Кеше ярым сөям диеп, ярым саткан хәлем юк. Яндырма йөрәккәем, өздермә үзәккәем, Яннар сөйләсә сөйләп, килгәнем ялгызкаем. Күрмисеңме әллә, белмисеңме әллә, Үлем сиздермәгән дә сөймисеңме әллә? Күрмисеңме инде, сизмисеңме инде, Үлем сиздермәгән дә сөймисеңме әллә? Дип әйтте. Әйе, шулай подпевай исәнмесез, Мәскәү шалтырата. Ачыгыз, ачыгыз, анда кунаклар килә. Чыннан да, ул безнең менә бу сезнең бу бәйрәмегез, безнең уртак бәйрәмебез. Шул хәтле шатлык. Кечкенә генә авылларда да штаб бар. Сабан туена шулай итеп, сез дә оештырмасагыз, аны кем оештырырга тиеш, хөрмәтле яшьләр, дуслар? Тормышка менә шулай бердәм. Уйлашып атлавыгыз бу күрсәтеп тора инде киләчәктә Мәскәү каласында татар иҗтимагый үзәгенең үзәге олы матур бер бина күз алдына килә минем. Шулай бит. Анда безнең татарлар гына түгел, башкортлар, башка милләттәшләр дә җыйналып, рәхәтләнеп, серләшеп була торган бер матур бина сезгә телим. Үзем турында чыгышым белән, бәлкем, ишеткән Татарстанда бар Актаныш дигән район. Бездән соң, бездән менә Татарстандагы иң беренче кояш бездә чыга. Бездән соң башлай инде Башкирия, Илеш районы, Бакалы. Бездә генә иң матур елгалар. Бездә өч елга ага. Шуларның берсе Агыйдел. Сөл һәм Ык елгасы. Без кечкенәләрне Ансы Кама килеп керде инде, ансы, ансы наглым образом килеп керде. Авылларны, авылларны бетереп килеп керде ул елга безгә. Бездә генә кап-кара туфрак. Безне, безнең якны кыр ягы диләр. Бездә агач кисәргә ярамады кечкенә якта. Без тирес ягып үскән малайлар. Тал кисеп үскән малайлар. Безнең яктан гына чыкты җырчы безнең мәрхүмә урын җәннәттә булсын Әлфия Авзалова, Хәнәви Шәйдуллин. Мин үзем балачактан ук эшләп үстем әйтергә кирәк. Дүртенче класстан гармунда уйнарга өйрәндем. Клуб гармунында. Гармунда өйрән, уйнарга өйрәнгәчтен, әтием гармун алып бирде. Ә сигезенче класста инде мин баянда уйный идем. Әтием минем скотник булып, көтүче булып эшләде. Үзенең отпуск акчасына 130 сум акча отпускной алган иде. Һәм алып кайтып бирде. Мә, ди, әниең белән барып, баян алып кайт, диде. Әти белән утырып, Байсар дигән авыл 8 километр безнең ераклыктагы авылга ат белән киттек. Элек Кечкенә авылларда да бар иде, менә шушы музыкаль товарлар саталар иде. Өч баян бар, шуны сайлап берсен алып кайттым. Ә инде җыр язарга килгәндә, мин бала чактан ук җырны җиденче класста беренче җырымны яздым. Һәм китте, китте. Бүгенге көндә әйтергә кирәк, 80-нән артык язган җырларым бар. Тормышта кеше ничек яшәргә дип карасаң, чыннан да кеше бергә яшәргә тиеш. Аерым талны сындыру җиңел, әйе, шулай бит, чыбыкны. Ә инде бергә булсаң, ә тормышта аның барсы да кирәк. Безгә аның җырлары да кирәк, безгә аның поэзиясе дә кирәк, безнең дөрес тарихыбыз да булырга тиеш, безнең дөрес кешеләребез дә булырга тиеш, дөрес карашыбыз булырга тиеш. Шуларның сезнең яраткан җырларыбызның берсен сезгә тәкъдим итәм. Бу инде 85 нче елда минем кулыма эләккән иде. Апас Кайбыч районының район газетасы язылган Не Абзалова Мәхәббәтем район газетасыннан 61 нче елда язылган шигырь минем кулыма килеп эләкте. Чыннан да, сүзләрегездә ни дип тора? Чәчкәләрнең нигә кирәге бар? Өзеп бирер кешең булмаса. Нәрсәсе бер күктә янган кояш, үз кояшың балкып тормаса. Бергәләп җырлыйбызмы? Белгәннәр. Чәчәкләрнең нигә кирәге бар? Өзеп бирер кешең булмаса. Чәчәкләрнең нигә кирәге бар? Өзеп бирер кеше булмаса. Нәрсәсе ул күктә янган кояш? Үз кояшың балкып тормаса. Нәрсәсе ул күктә янган кояш? Үз кояшың балкып тормаса. Син янымда булган чакта гына матур. Бергә уртаклашып, шатлыкларны бергә бүликебез. Бик бәхетле иркәм булыйкыбыз, тормыш юлын бергә үтикбез. Менә Сабантуйга килгәндә, безнең Түбән Кама каласы, без ел саен федераль Сабантуйлар уздырабыз. Без Кәүдә дә уздырдык, хәтерлисезме, ничәнче елда булды федераль Сабантуе? Мин үзем дә оныттым инде аны кайчан икәнен. Чыннан да, быел безнең Түбән, без бардык 12 автобусга утырып Астрахань каласында. Безнең Сабантуйлар, федераль Сабантуйлар үтте Волгоградта, безнең бу үтте Сабантуйларыбыз Томскида, Тюменьда, Петербургта, Мордовиядә, Пермьдә һәм башка-башка бик күп җирләрдә. Татарча белми торган кеше булса бит, бөтен кеше урысча сөйләшә башлый. Бу мескенлек. Мескен булырга кирәк түгел. Шулай бит, үзеңне ярата. Үзеңне яратмасаң, кеше яратмый. Ә инде иҗатка минем бүгенге көндә моннан 24 ел башта Түбән Кама каласында бик матур эшләп килә Нардуган җыр һәм бию ансамбле. Ишеткәнегез бар микән? Бу коллектив бик күп әйтергә кирәк. Үзешчән сәнгать коллективыннан башланып, ул хәзер профессиональ коллективка әйләнде. Бүгенге көндә бу коллективта 600 дән артык бала шөгыльләнә бию белән. 600 детей занимаются, значит. Менә шундый. Сез бер колагы белән ашагыз, мин сөйләрмен. Әйе. Чөнки бездә нәрсә диләр инде? Монда күреп торам, безнең бу кичә без алкогольле әйбәт, бик яхшы. Менә минем сезгә теләгем, без һәрвакытта да ашыгырга яратабыз. Ашыгабыз. Ашыгып. Әйе, үзегез беләсез. Менә шушы темага багышланган минем җырым бар. Ул шагыйрә яши Мәскәү, монда сезнең безнең башкалабызда Мәскәүдә. Бәлкем ишетә беләсездер, шагыйрәнең исеме Нурия Измайлова. Ишеткәнегез бармы? Бу безнең бар иде безнең галимебез Мирзаянов дигән атомщик. Хәтерлисезме? Менә шундый белергә кирәк. Кемнәр яши микән менә Мәскәү башкалада кызыксынырга кирәк. Менә шушында безнең син беләсеңме дигән кичә дә уздырырга кирәк тәкъдим килеп чыга. Һәм шушы ул бу ханым үзе чыгышы белән Башкортстаннан 80 нче елда минем туды аның сүзләренә берничә җырым. Берсе аның ашыгулар ялгышуга була. Ашыгулар ялгышуга була. Ашыгырга никтер яраттым. Ашыгулар урман, ялгышларым буран. Йөгерә-йөгерә кереп Адашты. Ашыгулар урман, ялгышларым буран. Йөгерә-йөгерә кереп адашты. Ашкынулар үкенечкә була. Юк шул минем сабыр каматым. Үкенечләр урман, урманнарда буран. Көлә-көлә кереп адашты. Үкенечләр урман, урманнарда буран. Көлә-көлә кереп адашты. шомлы була. Әй, шуларны бигрәк яратам. Юлым кара урман, я ак буран, хыялларым шунда адашкан. Мин бәхетле буран ера-ера, хыялларга тотынып чабалсам, мин бәхетсез гомеремнең бер көнен ашкынусыз яшәп карасам. Мин бәхетле гомергә бер булсын, хыял күңелеңә багалсам. Рәхмәт, усал буран, горур иттең. Рәхмәт, моңлы урман, көй өйрәттең. Мин бәхетсез, җырлый алмасам, мин бәхетле, егылып калмасам, мин бәхетле язмышлардан туган ялгышларны җиңеп баралсам. Китмәм ахры шушы язмышымнан, Мин бит хыялым белән адашкан. Моңлы урманымны буш яланга, буранымны җилгә алмашмам. Карашларың урман, мәхәббәт. Төн буран җырлый-җырлый кереп адашты. Карашларың урман, мәхәббәтем буран, елый-елый кереп адашты. Җырлый-җырлый кереп Адашты. Җырлый, җырлый кереп адашты. Адашты. Менә шундый темалар күтәрелә, әлбәттә. Иң кызыгы, безнең э, ничектер композитор буларак мин бер 20-30 елга иртәрәк туган кеше. Менә бит 80-х җыр бу минем язылган җырым. Үзем тормышымда бик күп жанрлар буенча язып карадым. Мин Татарларда булмаган безнең минем кантри да бар, рок-н-ролл да бар минем. Төрле стильдә мин ул җырларны иҗат иттем. Рок-н-ролл бу җырның көен язды безнең Ташкентта иҗат итүче шагыйребез Әдгать Синугыл дигән бер шагыйрь безнең бар. 82 нче елда туды беренче минем рок-н-ролл. Җырның исеме атала Йөзем. Йөзем. Танцуем руками, пальчиками, плечами, руками. Фашистың йөзем йөземегә Тиңдер син үзең сүз әйтер булам үзеңә. Әйтәлмим чуалла сүзем, әйтәлмим тыяшты сүзем, әйтәлмим тамаша телем. Әйтәлмим чуалла сүзем, әйтәлмим чуала сүзем, әйтәлмим тамаша телем. Эй! Ничек хәлләрегез, әйбәт кенәме? Сабантуйларда, кайларда булдыгыз сабантуйларда? Авылларга кайтасызмы? Әбиләрегезне онытмадыгызмы әле? Э, кемнәр Мәскәүдә туды? Әти-әниләр, туганнар бармы сезнең арада? Әйе, шулаймы? Э, Башкортстаннан бармы кунаклар безнең? Башкортлар кулларын күтәрәләр. Башкортлар, башкортлар китте сугышка. Татарстаннан. Чаллы. Әлмәт. Әйдә, әгәр танышым әле, кайда кемнәр бар микән? Кайда? Әлмәт. Әлмәтләр бездә дә Нижнекамскида күп алар. Нефтяниклар. Сез нефтяныйда укыйсыздыр, әйме? Инде укып бетердегезме инде? Ну, минем өчен сез барыгыз да 18-19 яшьлекләр. Яра, башка сорауларны бирмибез. Тагын нинди сораулар бирәсегез килә? Рәхмәт итеп, рәхмәт итегез. Ишетәсем килә. Э, яра, сораулар э, булмаса, безнең э, нәрсә турында әйтергә кирәк? Менә бу корылтай, бу сезнең штаб. Минем искә төшеп китә балачаклар. Балачакта безнең авылда һәрбер урам малаеның үзенең штабы бар иде бит. Беләсез, шундый штаб җыела. Бу штаб дигәчен бик кызыклы уйлаган, уйлап тапкансыз. Бу фикер әйтергә кирәк. Яңа сезнең үзегезнең арада булган талантларны ачырга насыйп әйләсен. Һәм аннан килеп, нинди дә булса без калдырырга тиеш үзебездә нәрсә калдырырга тиешбез? Бердәмлекне. Тарихны өйрәнергә кирәк. Менә безнең бу Мәскәү каласы каян килеп чыкты микән? Мондагы яшәүче безнең милләттәшләребез ни, ни хәлдә микән? Бер-берегез белән аралашсагыз, күңелле булыр. Кемдер кияүгә дә чыгып куяр, әй бит. Шулай бит инде. Кемдер үзенең парын табыр шушында, э, кирәкле әйбер. Миңа бик күп йөрергә туры килде. Үзбәкстанның Карши, Ангрин, Алмалык, Самарканд, Карши, Бухара, бөтен калаларында гастрольләрдә Хәмдүнә Тимергалиева белән уздым инде. Аннан килеп, безнең совет чорында һәрвакытта да дини татарский культура дигән әйбер бар иде. Без чыга идек Казахстанга да, Павлодар, Икебастуз якларына да барып чыгарга туры килде. Тамада буларак инде мин 19 яшьтә мин тамада булып эшли башладым. Э, ни өчен студент ашыйсы килә? Шулай бит инде. Студентлар бармы? Менә студент өчен бик яхшы кулай әйбер, тамада буласың да бөтен җиргә чакыралар. Мәскәү каласында тамаданың бәясе 50 мең тора икән, әй бит. Әй, менә шулай минимум. Әй, минимум 50 мең. Ул, ул вакытта безнең э, студент кеше Әби тавында яшим, вообще җибәрмәделәр, стипендиат булмагачтан, колхоз стипендиаты булмагач. Менә шуннан башланып китте. Татарстанда бәлкем мин иң беренче тамададыр. Элек туйларны беләсезме кемнәр алып бара иде? Шахид белән Шахидә. Свидетель, свидетельница алып баралар иде туйларны. Авылларда инде колхоз председателе я авыл советы председателе. Ә основном һәр вакытта туйны алып бардылар Шахид белән Шахидә. Хәзер туйларда ни өчендер шаһит белән шаһидә юк, чөнки тамада бар. Шулай бит инде. Э, бу дөрес әйбер түгел. Дуслар булырга тиеш, һәр вакытта шаһит булырга тиеш. Инде менә шулай килеп, иң э, менә хәзер әйтергә кирәк, 79 елда ничә ел мин тамада булып йөрим инде? Үзем дә цифр оныттым. Иң ерак барган җир булды, минем туй үткәрергә бардым. Э, Атырау дигән шәһәр бар Казахстанда, Каспий буенда, Урал елгасы бар бит, Чапаев батып үлгән. Ул анда батып үлмәгән икән. Үлмәгән, аның алдый алдашканнар гына икән. Һаман да исән ди әле. Тормыш дигәне иң кызыгы нәрсә, кул арты җиңел икән минем. Менә туй үткәрәсең. Кайчандыр, әйтик, 85 нче елда үткәргән туйның килеп килделәр шушы пар. Илһам туган ди, синең кул артың җиңел булды, әйдә балаларның да туен яса әле, диләр. Менә балаларны үткәрдем туйларын, хәзер үтеп китте бит 20 ел. Шулай бит. Хәзер инде менә көтәм, оныкларын туйларына чакырмаслар микән дип. Әйе. Тормышта шундыйрак кызыклы әйберләр була бит инде. Кемнәрнең кызлары бар, уллары бар, өйрәнеп карагыз. Үсте, үсте, үсте дип атала бу җырым. Бакча гөле микән бу, талы былы микән бу, бер ел үтсә көн җылына кояш улы микән бу. Үсте, үсте дигәндә, үсте килеп сөйгәндә, кояш үзе таң кала. Минем улым көлгәндә, үсте, үсте дигәндә, үсте килеп сөйгәндә, кояш үзе таң каладыр минем кызым көлгәндә. Алма алай бал булмас, хөрмә болай мал булмас, шундый матур малаемның иллә тиңе табылмас. Үсте, үсте дигәндә, үсте килеп сөйгәндә, кояш үзе таң каладыр минем кызым көлгәндә. Үсте, үсте дигәндә, үсте килеп сөйгәндә, кояш үзе таң каладыр минем улым көлгәндә. Әгъләм, әгъләм нигъмәтләрнең иң татлысы шушыдыр. Ал тирәктер, гөл тирәктер, чәчкәләрдер, гөлләрдер. Үсте, үсте дигәндә, үсте килеп сөйгәндә, кояш үзе таң кала. Бер бөтеннең.